Біз сізні Татар-информ мәғлумат агентлігінің шираттағы пресс-конференциясында сәлемлерге бек шатбыз. Бүгінгі біздің пресс-конференцияның темасы Татар федераль милли мәдәни автономиясының 2020 ел йомғақларына бағышланды. Һәм біздің спикерлар Эльдар Ирек Улы Гыйльметдинов, Татар федераль милли мәдәни автономиясының совет рәисе, Милә Шарафкат кызы Шарапова, Татар федераль милли мәдәни автономиясының башқарма директоры. Рәхим итеп, Эльдар Ирекович, сүз сезгә. Бик зур рәхмәт. Без инде мөмкин булса, бәлки теге автономия эше белән генә түгел, башка сорауларыгыз да булса, мин җавап бирергә әзер. Гомумән Дәүләт Думасындагы эшчәнлек буенча да, ләкин әле минем фикер бар, яңа еллардан соң, анда бар январь каникуллардан соң ниндидер вакыт була, шунда бәлки менә шушы Дәүләт Думасында соңгы ел içinde kabul edilen законнар буенча ничектер теге сөйләшергә һәм шулар буенча аралашырга анда, чөнки күп кенә кызыклы дип әйтим соң инде законнар кабул ителде, журналистлар кызыксыналар, сорыйлар ул темалар буенча. Ну, хәзер дә әйтә алабыз, ләкин безнең вакыт кыска. Мөмкин булса, январьда без әзер сөйләшеп битербез әле бу мәсьәлә буенча. Чөнки инде теге татарча булгач, әйдәгез шушындай теманы алдык дип әйтелгән фикер. Сез беләсез, федераль милли мәдәни автономия мин 2007 елдан бері җитәклим. Бу тагын бер тапкыр әйтәм, җәмәгать оешмасы, зинһар кемдәдер фикере калмасын, бу дәүләт тарафыннан билгеләнгән инде оешма икән, дәүләт тарафыннан финанслана торган оешма дип, бу җәмәгать оешмасы менә шушы җирле, региональ һәм җирле регионнардагы автономиялар җыелыштылар да, безгә федераль җугарылыкта кирәк безнең эшләрне бергәләп координация ясала торган һәм уртак булган чараларны үткәрә ала торган оешма кирәк икән дип, һәм аны гамәлгә куючылар алар. Мин алар өчен начальник та түгел, командир да түгел, киресенчә алар безгә бурыч куялар, җыелышып конференцияларда, һәм без шул бурычны шул конференцияларында үтибез дип әйтәсем килә. Безнең ниндидер даими рәвештә финанслана торган финанс чыгымнары юк. Тагын бер тапкыр әйтәм, без инде шушы төрле чараларга һәм үзебезнең эшебезгә акча чыгымнарын төрле чыганаклардан алабыз, кайдыр грантлар аркылы, кайдыр мондагы дәүләт оешмаларына мөрәҗәгать итеп, кайдыр теге спонсорлар аркылы, кайдыр мин үзем табам, кайдыр үземнең акчаны бирәм дип әйтте. Шуңа күрә шуны зинһар шуны аңларга кирәк. Бу безнең үзебезнең менә без ниндидер өлеш кертергә тиеш, менә шушындый мөмкинчелек безнең бар, бу эшкә шундый өлеш кертергә дигән фикердән чыгып эшләнгән эшләр дип әйтәсем килә. Чөнки кайбер очракта ничектер безне теге ниндидер бер дәүләт оешмасы дип аңлыйлар, яки аны ниндидер кемдер тарафыннан билгеләнеп куелган кеше дип карыйлар. Бу алай түгел, тагын бер тапкыр әйтәм. Безнең бүгенге көндә, әгәр дә менә эшли башлаганда каядыр безнең 20-га якын оешма булса, бүгенге көндә безнең 43 региональ оешма һәм җирле оешма, шуның 37-ші региональ статуста, һәм 6-сы җирле оешма статусында, алары да аның якын арада менә региональ оешма булырга киңәерергә әзерләнәләр. Бу әлбәттә зур сан. Без Россиядә иң зур милли оешмалар, милли бу юнәлештәге иң зур оешмалар дип әйтәсем килә. Иң зур оешма. Безнең анда 200-дән артык җирле оешмабыз бар. Алар урыннарда берләшеп, менә шушындый, мәсәлән, анда Пенза региональ милли мәдәни автономиясе, Ульяновск, анда Удмуртия һәм бөтен төп республикаларда, регионнарда безнең милли мәдәни автономиялар бар. Бу процесс тагын да алга таба бара. Безнең әле тагын шушындыйрак форматтагы оешмаларны оештыру кайбер регионнарда дәвам итә. Чөнки барыбыз да аңлыйбыз, закон тарафыннан бирелгән шушындый мөмкинчелектән файдаланырга һәм федераль закон ул өч юнәлешне төп юнәлеш дип куя. Беренчедән ул гореф гадәтләрне саклау, икенчедән безнең тел юнәлешендәге эшләү мөмкинчелеге һәм инде өченчесе бу культура өлкәсендә төрле чаралар уздыру. Менә шушы өч төп юнәлеш, шул юнәлештә безнең җирле мәдәни автономия эшләп килә. Аларның җитәкчеләре шулай ук бу эшләрне җәмәгать эшлекләре буларак үткәрәләр. Аларның күбесе үзенең анда дәүләт органнарында эшли,
ниндер үзләренең бизнесында эшлиләр. Безнең дин әһелләребез дә бар бер-ике оешмада. Шушы оешманы җитәкләүчеләр, мәсәлән, Иваново өлкәсендә, Ханты-Мансийск өлкәсендә, Свердловскида, Кемерово. Шуңа күрә алар инде шәнтәге урынын белеп, вакытын белеп, дин белән бөтен оешманы бергә бутамыйча, акыл итеп алып баралар дип әйтмәкче булам. Шуңа күрә бер ни кыенлыгын да күрмим. Безнең быел без беренче тапкыр безнең инициатива белән дәүләт каршында оештырылган Милләтләр эше федераль агентлыгы субсидияләр быел бирде. Мин инде үзем дәүләт думасы депутаты буларак шул комитетта эшләгәнгә безнең ул шушында инициативасы нигезендә аңлауга килдек, чөнки дәүләт тарафыннан бундай оешмаларга ярдәм булырга тиеш. Һәм без иң зур оешмаларның берсе буларак иң зур субсидияне алдык, 6 миллион артыграк бу сумма. Без аның күбесен җибәрдек регионнардагы төрле чараларга. 20 регион шушы акчаларны кем 300 мең, кем 400 мең аларның чараларына без ул акча чыгымнарын җибәрдек дип әйтәсем килә. Анда төрле проектлар бар. Культура өлкәсендә шулай ук безнең җиңүнең 71 еллыгына багышланган шул җирдәге татарларның шушы җиңүгә өлеш керткәннәр турында төрле материалларда чыгару. Шулай ук Татарстанның менә 100 еллыгына багышланган чараларда үтте. Шуңа күрә мин уйлыйм, 2нче елга да без исән-сау булсак, шушы фадан аркылы шушындай субсидияны алып, тагын күбрәк регионнарга ярдәм итәргә әзер. Әйтәсе килә, моның белән без сүздә генә түгел, чынлап та менә финанс ягыннан да мөмкин булган кадәр шушындай грантлар алып ярдәм итәргә тырышабыз дигән фикерне әйтәсем килә. Шулай ук сез беләсез, безнең инициатива буенча рәхмәт президентка безнең культура министрлыгы аркылы грантлар формасы эшләп килә инде берничә ел. 10 миллион күләмендәге грантлар бүленә. Аларның биргән проектлары нигезендә беркем дә алар акчаны гына бүлеп бирми, алар үзләренең проектларын яклыйлар. Мин культура министрлыгы каршында бар комиссия, төрле экспертлар, алар шуларны сайлап алып, шушы грантларга шулай финанс чыгымнары бирәләр. Бу ягыннан да бу ныклы ярдәм. Алар әле шуңа нигезләнеп, үзләренең регионнарында да җирле администрацияләргә мөрәҗәгать итеп, шулай ук ярдәм алалар дип әйтәсем килә. Монысы икенчесе, быел сез беләсез, федераль автономия президент тарафыннан гомумән премияга лаек булды. Ул шушы иң социаль проектларны тормышка ашыручы милли оешмалар рәтендә президентка рәхмәт һәм гомумән шушы безне шушы премияга тәкъдим иткән экспертларга бик зур рәхмәт. Ул да безгә нык тәргиш була, ул гомумән күрсәтә безнең эшчәнлекне бу юнәлештә алып барган. Инде безнең төп бурыч читтә яшәгән шушы безнең оешмаларга ярдәм итү, аларга җирле хакимият җитәкчеләре белән, җирле хакимият органнары белән элемтә булдыру, алардан тыш анда эшләп булмый. Регионнарның ярдәме булмыйча, без алар белән шушында элемтәне булдырабыз, біз аларга шушында ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм монысы иң төп бурычларның берсе, әлбәттә инде алар үткәргән төрле чараларга катнашып, аларга шулай ук менә үзебез ягыздан финанс чыгымнар ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм гомумән аларның эшчәнлеген координацияле юнәлешендә эшне алып барабыз. Без берничә, минем уйлавым буенча, кызыклы гына чара уздырабыз һәр елны. Яшьләр министрлыгы белән хәзерге Идел яшьләр үзәге белән бу безнең балалар сменасы, тел сменалары. Кызганычка каршы быел аны без менә онлайн режимда уздырырга мәҗбүр булдык, ләкин шуңа карамастан без аны 2нче елга тагын шушы үткән алда кадәр үткән форматта үткәрәчәкбез. 2 смена, берсендә 180 бала, берсендә 90 бала, хәтта күбрәк, по-моему. Читтән балалар килә, алар 80% һәр елны алышынып тора. Безгә бик бу кирәкле программа. Алар шушы бер 10 көн эчендә барыбер телгә ниндер мәхәббәт уятып, телне аңларга тырышып китеп баралар. Алар монда безнең киләләр күбесе 25% бөтенләй бернәрсә аңламый, сөйләшмәй, 50% бары тик аңлый, сөйләшә алмый,
Күрәсез, нинди менә балалар, шундый балалар килә, без аларны менә әйтәм бит, шушы вакыт içinde, шушы программалар аркылы, әгәр дә беренче елларда безнең анда балаларны без китерә алмасак, ата-аналар бик шанып бетмәсә, хәзер көндә безнең ул лагерьларга безнең конкурс. Хәтта мөмкинчелектән тыш күбрәк заявкалар килә, без инде тырышабыз, барсында аларга исән сау булсак, без аларны тагын киңәйтергә әзер. Сез беләсез, без балалар белән читтәге балалар активы, читтәге татар яшьләр активы, аларны җыеп, аларны өйрәтәбез, укытабыз, безгә кирәк алмаш. Мин яшермим, безнең регионнардагы абыйларыбыз, апаларыбыз улы яшьтә, аларга кирәк алмаш. Кайберләр инде аларның бик теге яшьләргә карашлары теге, ничек әйтим соң инде, йомшаграк, ләкин без аларга менә тырышабыз, күрсәтергә алмаш кирәк. Шуңа күрә без аларны укытабыз, өйрәтәбез. Ул татар яшьләрен җыябыз, алар белән гомумән Әйдел яшьләр үзәге аркылы, безнең аркылы гомумән алар белән элемтәдә торабыз дип әйтәсем килә. Һәм хәтта кайры проектларын без аларның менә узган ел 3 проектын яшьләрнең без финансладык, күрсәтергә егетләр, кызлар, кызыклы проектларыбыз бар икән, без хәзер финанс ягыннан да ярдәм итәргә дигән. Һәм без үзебездә безнең зур регион җитәкчеләрен безнең бурыч аларны укытырга, өйрәтергә. Biz аларны семинарларга җыябыз, конференцияларга җыябыз. Тырышабыз төрле җирдә җыярга. Мәскәүдә дә бардык, Пермдә дә булдык, Кырымда да булдык. Тагын берничә регионда андагы эшне дә күрсәтеп, конкрет рәвештә ничек эшләргә була һәм гомумән менә укырга, грантлар язарга өйрәтәбез. Аларны безнең хәзер кайберләре президент грантларын алалар. Менә Мәскәү, анда тагын берничә регион, Красноярск, Рязань, алар өйрәнеп хәзер өйрәтеп бетердек, матур итеп, оста итеп язарга. Шуңа күрә әлбәттә безнең региондагы оешмалар тагын бер нәрсә дип әйтмәкче булам. Шушындагы шул регионнардагы дус, тыныч төрле халыкларның тормышына зур роль уйныйлар, зур роль кертәләр. Һәм күп чиракта хәтта әйдәп тә баралар. Алар төрле андагы комиссияләргә керәләр, төрле регион үткәргән чараларда катнашалар. Без аерым рәвештә генә без татар оешмасы гына үзебезнең гореф гадәттә генә ябылып яшәмиләр андалар. Алар тырышалар менә актив рәвештә һәм һәр вакытта да җирле хакимиятләр безнең оешмалар турында җылы иттереп әйтәләр. Һәм тагын бер юнәлешне әйтеп китәсем килә һәм ике генә мәсьәләгә тукталып, беренчесен без тырышабыз регионнарда мөмкин булган татар үзәкләрен ачырга, җирле дәүләт хакимият оешмалары тарафыннан ярдәм алырлык. Безнең андый бар Ульяновскида, мин аны үзем иң башлаган вакытта ук без аны оештырып җирдек. Рәхмәт, республика ярдәм итте, Ульяновск губернаторы ярдәм итте, бик матур дәүләт хисабына утырган штатлар белән эшләп килә торган татар үзәге. Безнең шундый үзәк Новосибирскида бар, саклап калалдык, җабаргамы җөргәннәр иде. Безнең шундый үзәк Йошкар-Олада бар. Безнең тагын Санкт-Петербургта булачак. Безнең Мәскәүдә бик әйбәт эшли торган шундый үзәк бар, гөрләп тора. Көн саен бихисап күп чаралар уздыралар. Татарның безнең Төмәндә 2 үзәк бар. Тобольскида һәм Төмәннең үзендә. Һәм әлбәттә инде менә телне саклау юнәлешендә әлбәттә аларга бик нык кыен, бик авыр. Анда тиз генә татар класслары, татар мәктәпләрен ачуны авыр, чөнки күп нәрсә ата-анадан тора. Ата-ананың теләге бар, мөмкинчелеге бар икән, алар белән эшләргә була әле. Әлбәттә, безнең шундый әйбәт мәктәпләр менә Удмуртиядә бар, безнең мәктәп бар, Ульяндә, Дмитровградта бар, Самарада. Алар нәрсә белән алдыра? Әлбәттә, аларның укытучылары көчле, аларның математика, рус теле укытучылары көчле. Чөнки шуңа алданып та бирәләр, хәтта рус семьяларда бирүче бар. Чөнки аларга укысын 3 сәгать татарын, менә рус теле математика көчле дигән шундый фикерләүчеләр дә бар әлбәттә. Шуңа күрә безгә уярга кирәк, ничек итеп бу юнәлештә дә шушыны исәпкә алып, шушы ниләр, әлбәттә безнең татар үзәкләре каршында тел өйрәнүләре, менә Мәскәүдә телгә өйрәтәләр түләүсез, менә Төмәндә балаларга түләүсез телне өйрәнергә була, бөтен мөмкинчелекләр тудырылган. Тагын башка үзәкләрдә башка төрле безнең автономия каршындагы уку ниләре бар. Ләкин әлбәттә булар инде әле җитәрлек күләмдә түгел, ләкин безнең ничек хәрәкәтләнү турында юнәлеш. Без күптән түгел генә конференция уздырдык, шулай ук җыелышып. Әлбәттә, анда менә бу җан исәбен алу мәсьәләсендә күтәрдек, бергәләп эшләргә кирәк, матур иттереп, закон кыссаларында кешегә аңлатып, сез беләсез, беркемдә мәҗбүр итә алмый язарга. Беркемдә бу безгә әлбәттә бик нык уңайлы онлайн режимда булуы,
мен сезгә дә әйтәм, онлайн режимда булуының уңайлы, чөнки беркем дә сез әйткән фикерне саналучы ничектер башка төрле итеп яза алмый. Үзегез беләсез, саналучыдан да күп торачак, бер төрле әйтергә мөмкин, икенче төрле язып чыгарга мөмкин. Шуңа күрә бу юнәлеш әлбәттә безгә яшьләр, чөнки күбрәк яшьләр килми, яшьләр катнашмыйдыр саналуга, җан бир онлайн булгач яшьләргә бу кулайлырак, уңайлырак. Безнең бурыч агитация сарга, актив алып барга, закон кыссаларында алырга килсеннәр, жүрсеннәр, күрсеннәр дип. Тагын бер тапкыр әйтәм, сез беләсез, менә узган ел саналу буенча ул безнең 5 миллионга якын кеше, 5,5 миллион кеше санауда катнашмады. Төрле сәбәпләр аркасында я ишек ачмадылар, я аларга барып җитмәделәр, һәм я теләмәделәр катнашырга. Әлбәттә, кем күбрәк югалтты инде бу шушындый, әлбәттә рус халкы һәм татар күп булганга, күбрәк булганга. Без әлбәттә алар турында саналдылар, бу теге йорт янында бар китапларда, придомовой книги, шуннан алдылар. Төрле анда күпме квартирасы бар, күпме квадрат метры, ләкин анда әлбәттә милләте турында сүз юк. Андый кешеләр милләтсез булып калдылар. Карасагыз, менә 5,5 кеше милләтсез халык булып тора. Шуңа күрә безнең бурыч аңлатып килергә кирәк. Онлайн режимда тавыш бирә кирәк, яки анда тавыш бирүче килсә, аңа бүтән әйтеп, матур иттереп, бернинди анда список буенча татарларның да ваклау дигән нәрсә юк. 10 елга карасагыз да, татарлар астында кем үзен Мишәр дип әйткән, андыйлар да бар, кем үзен Әчтерхан татары дип әйткән, кем үзен анда Төмән татары дип әйткән, Себер татары дип әйткән, алар барсы да зур бер татар дигән халык астында барсы да тора. Аерым гына язып күрсәтелгән, чөнки автомат, аны санаучы автомат баш татар дип күрсәтми, Мишәр, ләкин алар барсы да татарлар астында күренә, татар группасына керә дип әйтмәкче булам. Шуңа күрә моның буенча мин ниндер теге бүгенге көндә андый проблема күрмим. Менә мин күрәм проблема беренчедән менә шушы безнең саналучылар, җан исәбен алучылар бик гадел булсыннар иде, һәрбер семьяга барып җитсеннәр иде, нәрсә әйтсәләр, шуны дөрес иттереп язсыннар иде. Шуңа күрә бик анда укымышлы кешеләр кирәк дип әйтәм мин инде. Монсы бер, икенчесе, әлбәттә, без буларга тиеш, карап торырга тиеш, ниндидер булыр булмаган оешмалар, ниндидер кешегә көчләп анда башка халык итеп язылыгыз, яки анда тегез башка төрле дип буташлар булырга тиеш түгел, бу закон тарафыннан рөхсәт ителми. Һәм өченчедән, әлбәттә, мөмкин булган булса, кадәр тагын бер тапкыр әйтәм, онлайн режимда язылырга, бер ниндидә теге мондагы язылган фикерләр белән манипуляция ясамас өчен. Һәм соңгысы, без һәр вакытта да тырышабыз ситтәге яшәгән татарларга, аларның шундый телне саклауда авыр кыенчылык булуыннан чыгып, төрле балаларга, яшьләргә телне кызыклы формада өйрәнү буенча төрле әсбәпләр әзерләргә мин геләйтеп киләм. Бала телне үзләштерә 5 яшь, 6 яшькә кадәр беренче телне үзләштерә ала, аның белән кызык иттереп бирергә кирәк ул телне, кызыклы әкиятләр анда кызыклы формада. Шуңа күрә менә без эшләп чыгардык жаңа гына Сабантуй дигән уен. Өстәл уены. Без аны һәрбер регионнардагы, читтәге регионнарга, бүтән мәктәпләргә, балалар бакчаларына таратып бирәбез. Аны берничә кеше уйный торган, минемчә кызыклы килеп чыкты. Белмим, менә таратабыз, бирәбез. Ничек итеп балалар әйтә, шуннан соң карыйбыз тагын. Әгәр дә әйе дип әйтә икән, шулай ук безнең менә бик күп сырылар иде җыр китаплары, безнең бүтән татар җыр китаплары, монсы нәни балалар өчен, гелнәниләр балалар турында җыр, балаларга багышланган татар җырлары, ноталары белән, монсы инде гомумән татар җырлары, без шуларны эшләп, барсын да тараттык читтәге бүтән тиешле күләмдә читтәге яшәгән татар оешмаларына. Бу Татарстанның үзендә юк. Булар барса читтәге яшәгән татарларга. Монсы да китәчәк читтәге безнең татар оешмаларына. Тагын бер монсы безнең тагын беренче проект бар. Аңа кадәр дә эшләгән, хәзердә тагын эшләү юнәлешендә алып барабыз. Без беләс курчак театрларда тараттык. Бик әйбәт сорыйлар, бик кирәк диләр нәни балалар өчен. Тагын башка әсбәпләр, бу юнәлештә дә без эшне алып барачакбыз. Булар барсы да безнең грантлар яки анда безнең президентыбыздан сорап алган ниндидер акча чыгымнары. Шуңа күрә аларның барсына туплап, юнәлттереп, менә шушындыйрак кызыклы
булсын дигән эшне тагын да алып барачакбыз. Менә кыскача гына шул сөйләргә күп була, безнең әйтәмиш чаралар да күп. Уртак чаралар, безнең бурыч ниндидер гел уртак чаралар белән генә шөгыльләнергә түгел. Ул инде менә татар яшьләре көннәр 30 ел бергә 30 ел үткәрәбез. Бик кызыклы формат, бик шуяларга яшьләргә анда иделем акчарлагы мисал өчен булар алга таба да барачак. Блогерлар дигән блогерларны җәрб итә башладык бу эшкә. Ни өчен? Чөнки без аңлыйбыз, менә минем подпискадан да сез язылмыйсыз Инстаграмга. Минем мисал өчен анда 100 кеше ди. Аларның һәрберсенең анда 100 мең. Шуңа күрә безнең бурыч шулар аркылы менә шушы татар рухын, татар фикерен алар аркылы күрсәтергә, алар сөйләсәләр, алар әйтсәләр, әлбәттә аларны укучылар күп. Шуңа күрә менә без аларны шушы эшкә тартабыз. Менә Татмедианың бик күп теге татар телендә контентлары бар, бик күп материаллары бар. Аларны ничек тә таратырга кирәк, ул бит монда гына җатарга тиеш түгел. Шуңа күрә бергәләп шуш алар аркылы да бу татар контентларын таратырга дигән фикердә торабыз. Кыскача гына шул Думадагы эш буенча сораулар булса аңа да әзер, ләкин мин аны аерым ничектер бу эш буенча аерым бер сөйләшүгә әзер дип әйтәсем килә. Миләүшә, ул мин әйткәч кирәк мине ди. Рафкатовна, бәлки сез дә сорауларга күчәбезме алайса? Яхшы алайса сорауларга күчик, журналистларның сорауларына. Әйе. Хайырлы көн, Гөлсә Ибраһимова, Татар-Информ. Туган телне саклау елына китәсе елда инде булса яңа төрле проектлар яки чаралар планлаштырыламы? Мин гомумән читтәге яшәгән татарлар турында әйтәм бит инде, шулай бит. Менә ничек проектлар без тырышабыз хәзер регионнарда менә шушы татар үзәкләрен ачу юнәлешендә. Чөнки ул безгә нык ярдәм итә, җәмәгатьчелек кеше белән генә авыр эшләү. Татар үзәкләрендә безнең бар укытучыларны җәлеп итәргә, андагы балаларны җәлеп итәргә, анда эшләүче кешеләр була. Менә мин әйттем бит әле безнең менә Төмәндә һәм Тобольскида үзәк бар. Анда телне өйрәнү белән шөгыльләнәләр. Шундый менә безгә кирәк. Санкт-Петербургта хәзер шул юнәлештә эш алып барыла. Менә Магнитогорск шул юнәлештә эшне алып бара. Анда татарлар бик күп. Шушындый мөмкинчелекләр аркылы безгә шул үзәкләрдә менә телне укыта торган, өйрәтә торган курслар булдырырга. Монсы бер. Икенчедән, безнең өчен нык әһәмиятле, нык кирәкле нәрсә генә сөйләсәк тә, бу интернетка керергә. Онлайн режимда менә безнең ана теле бар. Шулай сез беләсез, өйрәнергә була. Ана теле программасына кереп, кая гына син яшәмә, анда Америкадамы, Кемеровдамы, мондамы, кызганычка каршы без әле читтәге яшәгән татарлар ниләр моңа бик үк кереп китмиләр. Күбесенчә үзебезнекеләр дип әйтәм мисал инде. Безгә тагын ниндидер шушы интернет аркылы өйрәтә торган, укыта торган жаңа үзебезнең республика платформасында, үзебезнең Россия платформасында утырган программалар кирәк. Мин мондый бурычны үзебезнең яңа оешкан менә федераль тел фондына да куеп карадым, ләкин алар кызганычка каршы пока булдыра торган кешеләр булып чыкмадылар, ләкин барыбер аларга да ул теманы куябыз. Мин кая гына яшәвемә карамастан, минем мөмкинчелек булырга тиеш туган телне өйрәнергә. Мәктәптә юк икән, анда ниндер үзәктә юк икән, интернет аркылы шул системага кереп, ул гади булсын, ул аңлаешлы булсын, ул башлангыч башта кызыклы булсын, баланы җәлеп итәргә кирәк, телгә тартырга кирәк. Аннан соң менә безнең үзебезнең дә ялгышлык булды мәктәпләрдә 1нче класстан алып грамматиканы балаларга кертеп, төя-төя, әлбәттә баланы да ата-ананы да биздердек, чөнки нык авыр. Алай булырга без укыганда, мин татар мәктәбен бетердем. Без укыганда да грамматика 4нче класстан гына керә башлый иде. Башлангыч классларда безне теге әкият дип әйтәмме, инде җырлармы, кызыксындырумы, татар балалар булсак та. Хәзер, алай була алмый.
Әлбәттә баланы матур гына әйттереп, шушы телгә тартырга кирәк, кызыксындырырга, ул аңа кызык булсын, ул аңа катлаулы булмасын, ул аның әти-әнисе аңласын дип әйтмәкче булам. Безгә дә менә шундый проектлар кирәк. Шуның үстендә эшлибез без менә шушы Сабантуйны чыгаруды. Әле тагын безнең алга таба уйлар, фикерләр бар. Шушындый уйнау формасында, кызыклы формасында шушындый проектларны эшләтергә һәм аларны читтәге татар эшләр таратырга. Һәм әлбәттә безгә шушы татар сменаларын, балалар сменаларын тагын да камилләштерергә, тагын да күбрәк балаларны үткәрергә. Моның белән Мәгариф министрлыгы да шөгыльләнә. Һәм икенчесе, без бөтен баланы барымында җыя алмыйбыз. Күп генә тырышсак та Казанга бөтен баланы китереп булмый. Безнең бурыч урыннарда шушындый тел сменаларын оештыру. Безнең андый практика бар. Безнең үткәрә моны Төмән һәм Новосибирск. Ике регион бу эшне башлады. Без аларга әйтәм, без сезгә ярдәм итәргә Удмуртиядә без әйтә, сез ярдәм итәргә әзер, әйдәгез балаларны җыегыз, шушындый тел сменалары уздырыгыз. Бөтен балаларны Казанга җыеп булдыра алмыйбыз. Бик теләсәк тә. Шуңа күрә безнең шулай ук бурыч, бу яңа менә формасы читтә чыгарга, анда хәтта әйдәгез бер-ике регион бергә берләшәгез, анда Красноярск белән Новосибирск мисал өчен берләшергә була, балаларны җыярга була. Андый мөмкинчелек анда да җәйге смена лагерьлары бар, андый программалар бар, җәйге җал иттерә торган. Нишләп шунда шушындый программалар белән кертмәскә, безнең андый тел программалары әзер, алар бар. Менә кыскача гына. Рахмат, Айзат. Айзат Шаймарданов, ТНВ. Илдар Ирекович, җанисәп буенча инде сүз кузгаттыгыз. Башкортстанга игътибарны юнәлтәсем килә. Башкортстаннан төньяк көнбатыш өлешендә теге башкортлаштыру тырга теләү омтылышы кичәгәннән-кичәгә кебек, анда сөйләшүчеләрнең телендә башкорт теленең диалекты дип игълан итү бар. Бу юнәлештә сезнең позициягыз һәм Башкортстанда хәзерге вакытта нинди эш алып барыла автономия тарафыннан? Беркемне дә көчләп ниндидер телгә күчергә яки анда ниндидер сез телдә сөйләшисез көчләп җиргә тиеш түгел. Андый оешмаларның эшчәнлеге законсыз. Андый оешмаларның эшчәнлеге законсыз. Шуңа күрә без моңа да игътибар итәбез. Мәскәүдә без үзебезнең комитетта бу мәсьәләне тикшергән вакытта да әйттек бу турыда. Шушы җан исәбен алучыларның Росстатка да бу турыда әйттек. Контрольгә алыгыз, хәзердән үк мондый темалар белән йөрүче оешмалар булырга тиеш түгел. Шуңа күрә кем анда йөри, менә кем андый эшләр белән шөгыльләнә, алдан ук әйтеп куям, бу законсыз. Мин хәтта кызып китеп федераль законга өстәмәләр дә кертергә уйлап куйган идем. Тагын да шушылай законсыз рәвештә кемнедер көчләргә яки телен, яки анда милләтен сайлап алырга көчләп йөрергә тиргән оешмаларга карата административ законнарны көчәйтү турында да. Ләкин ниндидер практика булмаганга бүгенге көндә каралган законнар җитәрлек, әйдәгез менә карыйк. Әгәрдән киләчәктә менә шушы сайлауларда шундый чираклар була икән, аларны карарга, алырга һәм киләчәктә кирәк булса көчәйтергә законны дигән фикердә без калдык бүгенге көндә. Мин дә әйттем, шушының нәтиҗәләре буенча әйдәгез бу темага кире әйләнеп кайтык дип. Шуңа күрә беркем дә, тагын бер тапкыр әйтәм, андый эшләр белән шөгыльләнергә тиеш түгел дигән фикерне әйтәсем килә. Без әлбәттә, тагын бер тапкыр әйтәм, үзягыбызда менә оешмалар белән дә сөйләштек, региональ, аларда мен антыгы агартучылар дип әйтикмисең, дөрес агартучылары бернинди оешмага да закон каршы бирми, аңлатырга нәрсәгә кирәк ул үзеңнең милләтеңне буенча җан саны алуга барырга, килергә, аңлатырга ничек барырга була, ничек сайларга була. Буларның һәрбер оешма, җәмәгать оешмасы эшли ала. Без әлбәттә бу юнәлештә безнең конгресс белән берлектә бу юнәлештә эшне һәм тиешле безнең оешмаларга кулларына тиешле кагазьләр дә тоттырачакбыз дип әйтәмсең инде, алар аңлап, акыл итеп эшләргә менә сез әйткән оешмалар кебек үк җөрмәскә, акыл иттереп, матур иттереп, шушы эшкә үзебезнең милләттәшләрне чакырга, тартырга кирәк икәнен без бу юнәлештә аларга ярдәм итәчәкбез. Рахмат.
Хайырлы көн. Эльдар Иркович, Ленар Фархудинов, Бизнес онлайн газетасы. Менә берничә минуттан гына ВКТ исполкомында нәкъ шундый пресс-конференция башланачак. Ел нәтиҗәләренә багышланган. Бу хәл бертөрле сорау тудыра. Бу ике пресс-конференцияләрнең бер вакытта һәм төрле җирләрдә узуы ничектер бу ике организацияләрнең бердәмлеге юклыгын асысыклы кебек түгелме? Юк, нишләп? Без инде бу пресс-конференция турында Татмедиа белән ничә бер 2 атналык микән билгеләп куйган идек. Миңа шушы вакытны әйттеләр. Мин үзем дә шу вакытта кайттым, чөнки мин үзегез беләсез, Дәүләт Думасы депутаты, бик үк теге кайта алмыйм. Шуңа күрә мин үзем конгресс җитәкчесенең урынбасары, шуңа күрә нинди булырга мөмкин вакыты туры килгән икән, мин әсәлә беренче тапкыр ишетәм туры килгәнен. Без бит мин бит бик сирәк Татарстанда бу милли мәдәни автоном эше буенча сөйлим. Чөнки безнең бит эшебез Татарстанда түгел, һәм безнең эшебез теге Татарстан журналистларын гел бу тема буенча аңлатып торганды бездә бурыч юк. Безнең бурыч күбрәк читтәге, мин күбрәк читкә чыгыр идем. Читтәге менә Волгоградта журналистларны җыеп сөйләр идем, аңлатыр идем, аңлыйсызмы? Нәрсә, ничек эшләргә? Мәскәүдә күбрәк сөйләр идем, һәм мин Мәскәүдә дә бу турыда сөйлим андагы журналистларга. Безнең менә шундагы журналистларга аңлатырга татар оешмалары, алар ниндидер айрым бер аерылып кына үзләре генә җабылып кына чыгарган оешмалар түгел, шушындагы яшәгән халык белән бергә, ләкин безнең үзебезнең гореф-гадәтләребез бар. Сез аны аңлагыз, безгә шулай ук ярдәм итегез дигән фикерне. Шуңа күрә минем беренче тапкыр соңгы елларда шушы автономия буенча пресс-конференция, бу сезнең Татмедианың булды фикере, әгәр дә татар телендә пресс-конференция сөйлисез икән, әйдәгез шушы бәлки автономия турында да сөйләрсез дигән фикерне әйттеләр. Чөнки күп кенә сораулар менә бу җан исәбен алу буенча кузгатыла. Сез беләсез, безнең мин комитетта эшләгән буенча да рәисе буларак та, беренче урынбасар буларак та без бу теманы алып барабыз. Һәм инде беренче тапкыр шуны үткәрүчеләр белән очрашып, андагы булган кыршылыкларны, катыршылыкларны теге үзгәрттек. Мисал чорында теге саналучы кешенең сораулары, әгәр дә кеше үзенең теге милләтен әйтмәсә, кат-кат сорап, син шушы милләт кешесе түгелме? Син шу милләттән булмыйсыңмы дигән ниләр бар. Без аларны алдырдык. Беркем дә алай кеше әйтте икән үзенең милләтен, әйтмәде икән аңа, ну ишетәсең иннән. Кемдер баранда узган менә 10 елда үзен марсианин дип әйтүче кешеләр дә булды анда, кем сананда теге эльфлар дип әйтте булды. Кемдер әйтми үзенең милләтен, бары телен әйтә, мисал өчен анда, мин анда синең туган телең ни? Минем татар теле. Әлбәттә андый кешеләр милләтен әйтмәсә дә татарлар санына керә дип әйтәм. Кемдер әйтә, мисал өчен мин башкорт татар ди. Башкорт татар яки татар башкорт дигән милләт юк. Яки анда рус татар, мин татар рус дип әйтә. Андый бит милләт юк инде икеле. Әлбәттә бу чиракта я беренче кемне әйтә? Мин татар рус дисә татарга язалар. Я теле буенча әйтеп куялар. Шуңа күрә зинһар анда ниндер теге башыгызда әллә инде фикерләр уйлап утырмагыз әле. Без бергә эшлибез, без андый түгел. Мин әйтәм, мин конгрессның җитәкчесенең урынбасары, шуңа күрә бөтен оешмалар, бөтен дөнья конгрессы, бөтен дөнья. Менә шуңа күрә сорау инде, сез урынбасары булгач, сез бер өстәлгә бергә утырып та бер пресс-конференция оештыра алыр идегез, мәсәлән. Мен теге уңайсыз булып чыкты журналистлар өчен. Теге темалары якын, без ничек... Но темасы бит безнең татар фильмләр автономия эшчәнлеге. Шуңа күрә алар без зур конгресс безнең зур оешма. Анда зур проблемалар. Аңладым. Рәхмәт. Мине күбрәк бурчы практик юнәлеш, практик эш. Теге без күбрәк мин күбрәк игътибарны регионнарга, без бит Россия оешмасы дип әйтәбез инде. Тагын бер сорау. Шуңа күрә зинһар әллә сөйләп, әллә язып утырмагыз, яме. Теге без татарлар бер менә кая барма, кайбер җирләрдә 3 татар була, 5 оешма бар. Һәм 6 фикер бар. Без инде тырышабыз, ничек тә булса, ул бит безгә генә кыен түгел, шундагы җирле хакимияткә дә кыен. Алар аңламыйлар безне. Ничек инде ул сездә анда
Төмәндә анда Казан татарлары оешмасы, Себер татарлары оешмасы, татарлар оешмасы, анда фәләннең филиал оешмасы. Алар әйтәләр, бергәләп җыелып җегетләр нишләп булмыймысың дигән фикерне әйтәләр. Шуңа күрә берни дә монда теге арттан юлдан уйлаган фикер юк, ләкин Там бер сорау. Тарихчы Дамир Исхаков, беләсез инде сез аны? Дамир Исхаков, тарихчы беләсездер бит инде. Дамир Исхаков, Штелми бугай. Тарихчы Дамир Исхаков бер әлеге интервьюсында бер фикерен әйткән иде. Имеш Башкортостандагы милли мәдәни автономиясы федераль автономия белән түгел, Башкортстан хөкүмәте белән тыгызрак элемтәдә тора. Һәм шул сәбәптән ВКД Башкортстанда үз вәкиллеген ачарга мәҗбүр булды. Менә сез бу фикергә нинди җавап бирер идегез? Дөресме бу? Дөрес түгелме? Безнең Башкортстанның региональ милли мәдәни автономиясе безнең белән тыгыз элемтәдә эшли. Без алар белән күп кенә проектлар, алар башка регионнарга караганда күбрәк проектлар белән шөгыльләнәләр, шулай ук безнең ярдәм белән дә. Мин аларның җыелышларында регион милли мәдәни автономияның җитәкчеләрен сайлап куелган 2 җыелышында да булдым, үзем булдым. Зур театр залында бүтән булган шундагы төрле кичнә оешмаларым, башка оешмаларымы үзләре сайлап куйдылар шундагы җитәкчене. Без кемне сайлап куялар, шуның белән эшлибез. Алар Башкортстанда яшәүче татарлар. Алар каяндыр, ниндидер кемдер әйткән күрсәтмә белән яшәмиләр. Мәскәүдәнме ул, Казаннанмы ул, Чиләбедәнме ул, Пензаданмы түгел, шундагы үзләренең мәнфәгатьләреннән чыгып, үзләренә бүгенге көндә нинди чара уздырырга кирәк, һәм ничек итеп аны эшләргә кирәк, шуның белән яшиләр. Һәм андагы җитәкчеләр барсы сайланып куелган, сайланып, билгеләнмәгән дә, күрсәтелмәгән дә бер каян, Мәскәүдән дә, Казаннан да. Һәм бу шулай булырга тиеш. Икенчесе, ничек инде алар үзләренең хакимият, җирле хакимияте белән элемтәсез эшләсеннәр. Сез кайсы регионда әйтегез әле миңа, шундагы җирле хакимият белән элемтәсез булып, нәрсә эшләргә була анда? Бернәрсә эшләргә, менә сез бездә алыгыз әле. Татарстанда башкорт оешмасы, мисал өчен Татарстан Республикасының теге хакимият җитәкчеләреннән тыш үзегенә нәрсәдер эшләп, оештырып ятса, сез ничек уйлар идегез икән? Ул оешмазак яшәр микән монда бездә Татарстанда, мисал өчен? Шуңа күрә бернинди дә бу юнәлештә күрмим. Безнең Башкортстанның җитәкчеләре белән без нык тыгыз элемтәдә, алар белән без аңлашып эшлибез. Аның җитәкчесе белән дә мин үзем дә бергә эшләгән кеше, ул Мәскәүдә эшләгәндә, аның ярдәмчесе Алекс Сидякин да депутат булып Татарстан өчен эшләп биргән кешеләр. Аларда тулысынча Татарстанның роле, Башкортстан татарларының роле турында тулысынча аңлау бар. Беркемдә аларны ниндидер каядыр аудару, ниндидер каршылык кую дигән андый нәрсә юк. Шуңа күрә сөйләтим син. Акыл иттереп җирле регионнарда акыл итеп эшләгәндә бүтән мәсьәләне хәл итәргә була. Ну инде кайбер вакытта теге киңәшмичә, фикерләшмичә, ниндидер теге чараларны гына уздыру олай да дөрес түгел. Киңәшергә кирәк, фикерләшергә кирәк. Әйтәм, бернинди дә каршылык мин күрмим бүгенге көндә. Алар кызык кына чаралар уздыралар. Районнар белән әйбәт эшләр. Аларның һәрбер районнарында, Башкортстан татарларының һәрбер районында җирле татар оешмаларын оештырып чыктылар, милли мәдәни автономиялар. Һәрбер районда шушының җитәкчеләре бар. Һәрбер районда төрле чаралар уздыралар. Һәрбер районда аңлашып эшләр районда шундагы җирле җитәкчеләр белән. Ниндидер безнең оешма сәяси оешма түгел. Мин каршы ниндидер флаглар күтәреп, ниндидер сәяси мәсьәләләргә кирип китәргә. Ул безнең эш түгел. Сәяси юнәлештә эшләү өчен бар партияләр, әгәр дә инде эшлисең килә икән, керәсең партияга, нинди генә партия юк бездә. Бездәме, Татарстандамы, Башкортстандамы? Рәхим генә әйт.
Шуңа күрә беркемне дә бернинди каршылыкка куеп эшләргә кирәк түгел, уртак тел табып, фикерләшеп, матур иттереп, шундый мөмкинчелек бар, һәм шулай эшлибез дә. Рахмат. Әйе. Менә Алабугада урамнарга татар телендәге исемнәр бирә алмыйлар. Шуңа карата сезнең фикерне беләсе килгән иде. Алабугада. Ник бирә алмыйлар? Анда шундый хәл, 50% рус телендә, 50% татар телендә бирелергә тиеш дигән. Мәскәүдән салым инспекциясе оешмасы инде анарга каршы чыккан. Мин бераз ачык китә алам. Блогер яздан Ленар Мифтахов исемле бүген Facebook'ta язып чыкты. Алабугада 50% урам исемнәре татарча, 50% татарча, русча булырга тиеш дигән карар булган. Менә алар рәсмиләштерә башлагач, аларга каршылык килгән инде. Татарчаны теркәргә ярамый, чөнки бу теге туры килми дигән дип әйбер белән. Шундый Бу сүз бара торгандыр федераль оешмалар турында. Федераль оешмалар, анда безнең налоговый баранда безнең башка төрле федераль оешмалар, аларның гамәлгә куючылары федераль үзәк. Шуңа күрә алар федераль үзәкнең рөхсәтеннән башка үзләре генә андый карар чыгара алмый, андый фикер карар чыгара алмыйлар. Аларга кирәк рөхсәт федераль оешма буларак, аларның шушы бер телдә дәүләт телендә генә бара. Аларның теге кануннары буенча. Аларга рөхсәт алырга кирәк шуннан. Бу проблеманы мин беләм. Ул Алабугада гына түгел, тагын бер ике районда шундый килеп чыкты. Шуңа күрә моны безнең республика җитәкчеләре белән берлектә Мәскәүдәге шушы федераль оешмалар белән аңлашып бетерергә кирәк. Нинди норматив кагазьләр моңа, нинди документлар моңа каршылык куялар, нинди документлар алар кабул иткәннәр, моны аңлашып бетерергә кирәк. Алар шуңа күрә үзләре генә менә шушында үзләре генә мондый карарны кабул итә алмыйлар дип аңладым мин. Менә сезнең фикерегез моңа карата, менә татар телле урам атамасын теркәгәндә ниндидер каршылык килеп чыгуын Мин берни дә моның берни дә кыенлыгын күрмәйм. Тагын бер тапкыр әйтәм, карарга кирәк. Алар урам исеме түгелдер, алар сүз урам исемендә бармы, сүз шушы учреждениянең бәлки теге язылу турында бара торгандыр, ике телдә. Или урам турында барамы? урам турында барамы? Карарга кирәк. Мин әйтәм, бу мәсьәләне менә күптән түгел генә шулай әйттеләр. Менә кайдыр Буада булдым ул, тагын кайбер җирдә. Мин түгел генә хәзер әйтә алмыйм, ләкин бер кыенлыгын да күрмәйм, ничек язып куярга моның. Ну, теге салым инспекциясының базасына киткәндә, мондай әйбер атама русча булырга тиеш дигән шундый каршылык булган дип инде. Һәм анда шундый фикер теге әйтүчеләр дә бар иде инде. Теге киләчәктә татар исеме кушканда балага шулай ук базада мондай исем юк, русча гына кушыгыз дип әйтү булмасын дигән. Юк. Дип булмый. Мин менә загыслар буенча закон проекты әзерләнгән иде, ул безгә килмәгән. Шушы закон проекты әзерләнгән вакытта ук безнекеләр алар бит инде элеп куялар карарга. Анда сез беләсез, безгә бала алала ике телдә дә таныклык һәм анда башланган проектта ни өчендер гел рус теленә генә калдырганнар иде. Исәпкә алмыйча безнең федераль закон нигезендә республикалар шундагы дәүләт телләрендә дә ул кагазьләрне язалар дигән фикергә. Менә без шушы этапта ук сөйләштек юстиция министрлыгы белән, алар үзләренең автомат рәвештә язганнар, алар үзләренең ялгышларын аңладылар һәм шушы проект чорында ук алар бу теманы алып куйдылар. Шуңа күрә вакытында безгә карап калырга кирәк менә шундый уйлап бетермәгән шундыйрак фикерләрне республикалардагы шушындый республикаларга шундый мөмкинчелек бирелгәнне исәпкә алмаганга. Анда безгә кара кирәк әлбәттә әле мәсәлән
информация турында законны ачып карасагыз, анда шулай ук язылган. Бүтүн информационный ресурслар ике телдә алып барылырга диелгән. Бүтүн информационный ресурслар ике телдә алып барылырга дигән федераль законда. Без әле аны бүтүн юнәлештә дә шулай ук ул законны да тормышка ашырып бетерә алмыйбыз үзебездә дә. Рәхмәт. Бармы тагын сорауларыгыз? Әйе. Тагын күптән түгел булган хәл, Әстерханда бит инде Тукай һәйкәлен пычратканнар иде. Менә ничек уйлыйсыз? Ул ниндидер бер хулиганлыкмы инде? Мин бу турыда миңа журналистлар белән бу турыда сөйләшкән идем. Мин шул ук көнне шулай андагы җитәкчеләр белән сөйләштем, безнең оешма белән, андагы татар оешмасы белән. Бу көндә прокуратура тарафыннан һәм тикшерүче органнар тарафыннан анда эш ачылган. Һәм аларында тикшерү эшләре бара. Кем бу, нәрсәгә, ни өчен? Әлбәттә, бу этапта безнең ул эшкә тыгылырга мөмкинчелегебез юк. Сез беләсез, Василий Гаевич андагы җитәкче белән дә сөйләшеп алды. Бу тема буенча ул аны үзенең контролена алды. Менә мин депутат буларак та бу мәсьәләне контрольдә тотам. Һәм безнең комитет шушы темалар белән дә шөгыльләнгәнгә, шушы тикшерү нәтиҗәсе буенча ниндидер бер билгеле булуга без шушы регион җитәкчеләре белән бу мәсьәләгә әйләнеп кайтачакбыз. Минем аңлавым буенча, бу әлбәттә ниндидер зур кешеләр эшләгән эш түгел. Менә бу безнең яшьләребезнең эше дип әйтимме соң инде. Менә минем күзаллау һәм минем теге белгән информация буенча, бәлки мин дөрес әйтмим, дөрес тә түгелдер, ләкин кызганычка каршы менә безнең яшьләребездә тәрбия мәсьәләсе, безнең гомумән истәлеккә, гомумән безнең тарихка бөтенләй битараф дип әйтсәм, дөрес түгел, белмәүләре, бөтенләй аңламаулары. Менә шушындый безнең дәрәҗәгә җиткерә. Ул анда Тукай һәйкәле түгел, бит тагын бер Ногай шагыйренә шундый ук кабахәтлек эшләнгән. Мин моны инде менә кабахәтлек дип саныйм һәм тикшерү нәтиҗәсендә тиешле җәза нәтиҗәләре әлбәттә булачак. Анда бит менә Иван Грозныйга да һәйкәл куярга теләгәннәр иде. Алар беренче бәйле түгел микән? Бу бит мәсьәләне без шулай ук беренче тапкыр мин дә үзем дә андагы җитәкчеләр белән сөйләшеп алдым. Алар инде бу безнең эш түгел, бу без оештырган эш түгел. Менә җәмәгать оешмалары бар. Алар җәмәгать оешмалары шушы теманы кузгаталар, күтәрәләр һәм без аларга каршылык куя алмыйбыз дигән фикеремдә әйттем. Мин әйтәм, ничек инде сез эзлисез, нәрсәгә кирәк ул? Нәрсә сез уйлыйсыз, шушы һәйкәл куйгач анда туристлар күбрәк килер дип мәлле. Туристлар килсен өчен юлы кирәк, туристлар килсен өчен гостиница кирәк, туристлар килсен өчен башка мөмкинлекләр кирәк. Һәйкәл куеп кына туристларны китереп булмый. Шуңа күрә мин әйтәм, уйлап бетергез әле. Ул әгәр аны куйсагыз, ул сезнең әйтәм, мәңгелек фәлән елга мин әйтәм, сезнең өчен бер зур проблема булып торачак. Мәңгелек. Шуңа күрә мин аңлыйм, инициаторлар дәүләт түгел. Аңлыйм, ниндидер җәмәгать оешмалары телиләр менә. Бу шундый фикерләүчеләр, шундый алар өчен, ул кеше алар өчен ниндидер менә ни. Мәйтәм, без гомумән эзлибез ничектер геройларны әллә каян арттан теге 1000 ел элек, 100 ел, 200 ел, 300 еллык булган ниндидер ничек әйтим соң инде. Изләргә кирәк геройларны, шундыйларны һәйкәленә куярга кемнәргә? Алар бер кемнән дә ниндидер теге начар фикер уятмыйлар. Безнең һәрбер безнең бит андый геройларыбыз да күп. Аларга куярга кирәк. Каядыр әллә һаман каядыр раска карап, артка карап, ниндидер эзләп чыгарабыз, актарып чыгарабыз. Безнең халыклар арасында теге аңлашылмаган кешеләр турында. Шуңа күрә ул алай гына түгел, менә без бит инде теге хәтүгәлибез. Без инде безнең кайсы регион соң әле? Бу теге нигә каршылыкка булган закон керткәннән соң да түгел. Калуга закон кертеп маташты бит инде. Әлбәттә алар анда бөтен җирдә җиреп чыкканнар, бөтен җирдә алганнар теге язуларын, хәтта хөкүмәт тә караган тарихчылар. Монда кирәк, Калугада кирәк. Нәрсә кирәк? Калуга кирәк үзләренә бер ниндидер флаг иттереп, шунда туристларны чакырырга, ниндидер теге чаралар уздырырга, федераль үзәктән, федераль закон булсага, акча алырга, шушы чараларны уздырырга. Ләкин без нишеттеләр,
ул бит кемнеңдер инде гозөрө белән генә түгел, менә без дә эшләдек, дәүләт дум депутатлары да, администрациягә кадәр барып җиттек, рәхмәт, аңладылар, мен әйтәм, без тагын эзлибез ниндидер чараларны, безне бүлә торган, аера торган, нәрсә безнең уртак чаралар барсы биттеме ни хәзер? Уртак чараларның барсында безнең теге берләштерә торган чараларны битердекме ни? Хәзер киттек эзләргә кем нәрсә, кем белән мәңгелек сугышкан, кем сугышмаган, булганмы, булмаганмы? Шуңа күрә ишеттеләр, менә мин әйтәм, Бердәм Россия партиясе дә безнең җитәкчеләргә килгәч, безне жакладылар. Юк, бу закон безгә кирәкми, без моны чыгармыйбыз дип әйттеләр. Һәм администрациягә кадәр барып җиттек, бергә кирдек, без җитәкчеләр белән аңлатып, зинһар бу теманы бетерегез, бу тема беркемгә дә кызык түгел, моннан берни дә без файда алмыйбыз. Без бит инде кемнеңдер ниндер теге нәрсә уйлап чыгарган, теге уйлап битер булмый. Бу күп милләтле ил, ләкин без һәр вакытта да менә мондый бу юнәлештә гел карап торырга тиеш, күреп торырга тиеш һәм мондый бер юл куймаска тиеш. Һәм безгә дә әһәмият, соңгысы битерәм, безгә бердәм булырга кирәк, бергә булырга кирәк, бергәләп ниндидер теге кемдер булай әйткән, кемдер пресс-конференциясын шулай туры килгән икән, булай ниндидер теге булар аерылышып яшиләр икән дигән фикердә булырга тиеш түгел, аны фикер юк бездә. Ярым бер генә сорау. Әйе. Менә тагын жан исәп турындаймы? Тишков әйткән, йөздә кимендә 100 мең татар башкорт дип язылган дип. Менә бу жан исәптән дә шундый бер булмасмы? Бу сорауга җавап бирдем бит инде. Тиеш. Бүгенге көндә аның кадәр ул вакытта эшләгән оешмаларга юл куелачак түгел. Һәм вакыты да ул түгел. Каядыр андый шундый эшләү килеп чыга икән, кемдер шулай көчләп йөри икән, дәүләт органнары моның белән шөгыльләнәчәк түгел. Хәзерге Башкортстан дәүләт шөгыльләнәчәк түгел. Ә кемдер ниндидер оешмалар бу шөгыль белән шөгыльләнеп йөриләр икән, яки шуңа этәрәләр икән, әлбәттә аларга карата тагын бер тапкыр әйтәм. Бүгенге көндәге информация белән, бүгенге көндәге мөмкинчелекләр белән ул мәсьәләләр шунда ук аларга каршылык булачак. Рәхмәт. Инде көч журналистларыбызга теләкләребезне генә әйтсәгез, журналистларга теләкләрегезне яңа елга җиткерсәгез. Рәхмәт, барыгызны яңа ел белән авырмагыз, саклагыз. Яңа елдан соң да тиз генә, җиңел генә булачак түгел. Шуңа күрә бераз сабыр итеп, исән сау булсак, җәйләргә без бу халәттән чыгарбыз дигән фикердә торам. Исәнлек, саулык яме. Барыгызны яңа еллар белән. Рәхмәт.